Hem Россия төбәкләрендә яшәүче сәләтле яшьләрне барлап, аларны зур сәхнәгә чыгарган, зур мөмкинлек тудырганы өчен мактау грамотасы белән бүләклик. Алдагы елларда да безнең үзара аралашып яшәүбез дәвамлы булсын иде. Рәхмәт сезгә. Истәлек итеп белән узган елгына Татар-Симферовский Ульяновский крайда безнең бик матур энциклопедия дөнья күрде. Аны да Рифат Кустума бүләкләсем килә. Монда дөрес Ранис безнең юк. Менә без аның әзерләгән икенче басмасын Алла гырса Ранис белән сөйләштек. Үзенең фоторәсеме белән үзенең биографиясын язып җибәрсә, икенче басмага ул да керә ала гырса. Рәхмәт сезгә. Dünyada başaklarımda yine sözünü unutmam. Dünyada başaklarımda yine sözünü unutmam. Dostlarım, tuğanlarım. Ранис Габбасов, Рашид Вахапов исемендәге фестиваль лауреаты Ранис Габбасов. Хәзер дуслар, хөрмәтле тамашачылар, инде һәр нәрсәнең башы булган кебек ахырда булыр. Шулай итеп Ранис Габбасовның сезне якларга алып килгән беренче концерт программасы бүгенге